bir iki сериялы bir кино бар. Мин аны онытып торам инде, нинди исемме. Кино күрсәтәләр безгә теге вакытта телефильм азрак буладыр, сирәк, кинофильм. Шунда инде тырышалар, Советлар Союзы үзен күрсәтергә инеш бер гаепләп китмидер, гел яхшы ягыннан. Шунда имеш безнең илдән килгән бер адәмгә сорау бирәләр, анда чит илдәге журналистлар, мәсәлән, сез менә төрле кемнәндер тапкан бала, я нинде төрле расы кеше бала хатыннанмы тапкан бала, сез анага ничек карашыгыз дип сораган була. Бу инде безнең инде кино карасагыз, искиткеч алар гел әзер инде акыллы сүз әйтергә генә. Менә тормышта андый күрмисең, кинода гел әйтерсең алар. Ул инде кино җавапны әзерләп куйганнар инде. Һәр мизгелгә үз җавабын әзерләп куйганнар инде. Шул сорауга бу акыллы гына, урынлы җавап бирә. Мин ди безнең адәм теге совет кешесе имеш. Мин ди нәрсә дип әйтте инде. Үлемне ди нинди рәвештә булса да без кабул итмибез, хупламыйбыз ди. Дөньяга кеше килсә, нинди рәвештә булса да ул без хуплыйбыз дип шулай ничектер әйтеп сәламлыйбыз имеш дип. Шулай дип әйтеп салды инде. Менә бик акыллы шундый урынлы сүзләр инде безнең кинода шул гел. Урамга чыксаң инде, шәһәрне ал, авылда урынлы сүзләр сирәк була. Алар инде төрле без балачакта иштек, акыллы сүзләр кызганычка каршы сирәк иштек инде. Шуны әйтәсе килә, ул ярыялы кино булды. Менә шундый акыллы кешеләр бар икән дөньяда, шуны без белдек. Шуны әйтәсе килә. Ул минем теге чыгарышта, икенче чыгарышта мин әйткәнем, абыйларымда, бер туган абыйларымда илнең я бер төбәгеннән килеп чыга, я бер төбәгеннән килеп чыга. Бер баласы бар икән, ул 20, 25, 30 ел узгач ишетәбез. Әйтәсем килә, бигрәк яхшы, әлхәмдүлиллә, туганнарыбыз күп икән без. Миннән теге кайсы вакытта кемдер йоклый алмаса, сарык саный. Мин ачуланмасалар инде тырышам, шутлап чыгам да исемнәрен нитеп. Бездә 10 бала үстек, һәр кайсын абый апаларының мәсәлән балларын искә төшерәм дә, кемдә ничә бала шутлап чыгам. Шулай җәс килә. Ул гел шатландыра. Хәзер инде аларның да баллары бар. Инде аларны шутлый башласаң, анда менә мин 16 дип шутлаганым, шас 19 булып чыкты, 20-гә якын. Инде аларның балларын шутласаң, минемчә бер 21-3-кә тапкырласаң да 60 була. 60-тан артык була инде. Аларны һәр кайсын белеп тә булмый. Ну, менә Гагаuz халкында сөйләп киткәнем, безнең тугандаш халык, мин нәрсә ошады, алар шул менә татар пинары дип җыр аларда бар, төркчә атаган шул ниләр исемләр калганнан да, алар бик кунакчыл, ачык. Менә безмә әйтәсе килә, менә Төркиядән торган адәм килсә, алар инде бер-берсен аңлыйлар, телләре бик якын. Бик якын аларга әйтсәң, сез төркләр дип, теге ярки Төркия адәме дип алар яратмас та инде, шуннан сиздерми. Чөнки тәртипле халык алар. Безнең Гагаuz тугандаш халык, телләре якын, диннәре аерылып тора. Шунда мәсәлән, алар бөтен кунакка шатланалар. Мин искәрмә диләрме, примечание бер кыска гына әйтәсе килгән, кемгәдер ошап та җитмидер. Менә мәсәлән, туры сөйләйдә, шунасын бер якка бурып, әзрәк нәрсәдер бүтән темага сөйләп китә дип. Менә елгаларны карасак, мин мәсәлән, хатта безнең туган якта да елгаларны менә күрдегезме, бер якка бара, бер якка бара, бер якка бара, бер якка бара. Әнә бурып турыдан туры акмый бит. Я бер якка бурып китә елга, я бер җиргә агып китә. Менә шуның әңгәмәдә шуңа ашаган тема үзгәреп, бераз бүтән бер темага теге яктыга ошалар бит. Җибәк диләр нәрсә инде. Мин аршыгыч рәвештә искә төшмим, шул менә насекомые караңгыда я бер утка оча, я бер утка оча, шул кызыксынып, шул шикелле мине бер тема сөйләгәндә
тегесенә туктасып сөйләсе килә, бераз монысына сөйләсе килә, туктап. Шуңа күрә мин әйтәсе килә, бу гагаuz халкы безнең бик элек кызыксынып язса, алар хакында китапта язырга буладыр, чөнки ул аерым. Менә монда карагыз, төрки халыклар кайда? Күршедә бар, мәсәлән. Күршедә төрки халыкларны мин күрмәдем. Монда Молдова, менә Украина, мәсәлән. Алар менә шунда төрле ниләр, менә Румыния, менә алар шул төрки халык, шунда утрау дисә була. Төрки дөньясының бер утрауы үзенә калса, гагаuz халкы бу. Алар инде белеп алса, алар хакында сөйләгәнне бераз кызганып калыр да инде. Ник без менә аңламыйбыз татар телен? Безгә кызык булыр, нәрсә бу безнең татар кунагыбыз безнең хакта сөйли икән дип. Менә шушына мин киләдер дә, менә Болгар дигән, менә шушында бер хатта ушы Кыпчак дигән авыл, мәсәлән, шунасы менә шунда мине апаралар, мин кунак булгач теләсәң, апаралар хатта Кишиневка, шуна Кишиневка, менә шушы яктан, әйе, менә шушында. Шушына Кишинев, Одессага бер 230-мы, 250-ми чакрым. Ә мин яратадыр шушы юлда, менә мине монда көтмиләр. Шуңа күрә мине тик паспортымны карыйлар да җибәрәләр. Ул вакытта рөхсәт булмаган инде, мәсәлән, Рәсәйдән чакыру кагазы булмаса, я 60 яше тулмаса, шуны карамастан алар кагаз булмаса да, 60 тулмаса да, мине хөрмәт итеп, яринде әйдә хатын-кыз шунда эшли, берсе мәсәлән пограничник, әйтә, яринде ди, җибәрик инде дип шулай җибәрәләр. Менә шуны әйтәсе килә, менә шуна мин утырып, Болградка мине апарып ташлыйлар, мин Болградтан ушы китәдер, мәсәлән, менә мин вакытында тарих өйрәнгәндә, мәктәптә Татар-Бунарское восстание дип шуның хакында укыйдыр, менә Татар-Бунары, әйтәм, шунда да килеп чыктым хатта. Шунасын инде менә диңгез буеннан шулай барадыр, хатта менә шулай диңгез буеннан Одессага, әллә менә шуна үтеп китәдерме, шулай итеп Одессага барадыр мин. Шунасын инде мин я самолет белән, я Киев аркылы, я Мәскәүгә, шуннан Мәскәүгә утырып барадыр шул төрле поездлар белән. Монда менә Ивановка дигән төрле, мәсәлән, авыл исемләре, шунда без Оренбургдамы торабыз, килә анда Подгородный, Покровка, кайсы дигән авылларга автобуслар йөри. Мин әйткәнем, менә карыйсың да безнең туган авылга бармыйм икән бу Покровка дип, шуны кызыксынып каласың дисәм, ул әйтә, мин дә ди Одессада хатта торам ди, шулай ди, килә ди анда ди Покровка дигән ди авыл ди, мин аны безнең Покровка булса, дип, ничектер күңелле булыр иде. Шуны әйтәсе килә, Федот да не тот дип әйтәләр. Мин әле хатта теге бу елны җәй көне Акбулак районына барганым, бер апама кунакка шунда китеп барам, Покровка дип язган. Мин аны хатта табып та бирә алам, күрсәт алам. Юк, кызганычка каршы юк икән. Менә Карасайга барганда, ул менә шушы юлда, менә шушы җирдә урнашкан Покровка дигән, анда да язып та куйганнар хатта. Ә менә безнең Покровка. Анда да Одессада да гагаузлар күп яши икән, ничә бер 25-ме, 30-ме, 40-ме мең гагауз. Барысы менә монда автономиядә алар бер 150-гә якынмы яши. Хатта Грециядә да бар икән, төрле төбәкләрдә, төрле илләрдә бар икән алар. Инде беләсез бит, эш юк, шуңа күрә эшсезлек булгач, алар төрле Германиягә хатта барып шунда эшләп 3000-нән башлап 5000 еврога хатта хезмәт хакын ай сайын алып, алар яхшы эшләгәч инде аларга яхшылап түлиләр, шунасын кайтып шунда ял итәләр, өйләрен матурлар. Сез инде видео карасагыз, Капчак дигән татар синема бик матур йортлары авылларында ничек җитештергәннәр, бик уңган халык булгач инде алар бик матурлаганнар инде бөтен йортларын. Тагы кызыксынсагыз карарсыз киләчәк чыгарышларны. Шушыннан тамам.